Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруның чираттагы чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Биредә сәләтле түбән камалар көч сынаша, без аларны карыйбыз, матур итеп төшерәбез һәм әлбәттә сезгә тәкъдим итәбез. Урамда яз, һава торышы бик матур, мин дә менә шулай җәйгечә киенеп, сезгә күтәренке кәеф теләп, үз эшемне башлап җибәрәм. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов. Илзирә Нәҗметдинова 30 яшь, Түбәнкама районы Каенлы авылында туып үсә. Яшьләр эшләре буенча белгеч булып эшли. Сәләтеңне күрсәт телевизион конкурсында нәфис сүз осталыгын күрсәтә. Әйткәнебезчә, бездә бүген кунакта Нәҗметдинова Илзирә. Илзирә, сәлам. Сәлам, Ильяс. Ничек кәефләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Безнең инде студиябездә кунакта гармонда, баянда уйнаучылар, төрле уен коралында уйнаучылар булды, пародия күрсәтүчеләр булды, театр актерлары булды, ә менә сәнгатьле итеп шигырь сөйләүчеләр булмады. Син бүген беренче бездә әлеге һөнәр белән студиябездә. Һәм гомумән шушы иҗат дөньясында күптәннән кайныйсыңмы? Әйе, балачактан ук. Мин инде иң беренче әйтәсем килә, башлангыч класстан ук башланып китте инде уен сәнгатькә кирип китүем. Сүз уңаеннан башлангыч класс укытучысы Атласова Альбина апага, Сөләйманова Ләйсән апага рәхмәт әйтәсем килә. Аннан соң Каенлы клубы директоры Әхмәтшина Фәүзия апага рәхмәт әйтәсем килә. Һәм татар теле укытучысы Гарипова Лилия апага зурдан-зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Чөнки алар минем яшь балачактан ук шушы сәләтемне күреп, үстерүгә ярдәм иттеләр. Гомумән үзегез Түбәнкамада тудыгыз. Мин Түбәнкама районы Каенлы авылыннан чыгышым белән, тумышым белән мәктәпне бетергәч, шушында Түбәнкама химия технология институтына кердем. Аны бетереп эшкә урнаштым. Кияүгә чыктым. Хәзергесе көндә 2 кыз бала үстереп ятабыз. Субханалла. Гомумән кайларда бүгенге көндә эшлисез? Мин русча әйткәндә управление по делам молодежи, яшьләр үзәге, яшьләр эшләре буенча үзәгендә эшлим. Яшьләр белән кайныйбыз, аларны үстерәбез, аларга русча әйткәндә досуг оештырабыз, молодежный центр ковер белән берлектә эшлибез. Гомумән шулай. Сез татар телен арттырмыйча әйтеп була камил беләсез, менә шушы яшьләр үзәгендә татар телендә гомумән эш алып барасызмы яшьләр белән? Әйе, татарчада бара безнең. Менә хәзерге көндә безнең сайтыбыз татар теленә күчә. Мин шуның өстендә эшлим. Кыска гына әйтсәң, яшьләрдә өмет бармы бүген? Бар. Күп кенә кеше бит яшьләрне хурлый, татарча белмиләр, сөйләшмиләр, әти-әниләр өйрәтми. Гомумән яшьләр татарча начар белә дигән сүз бар. Андый сүзләр дә бар. Өметле яшьләр бар. Менә мин кайбер яшьләргә шаккатам, алар шуһатлы матур дип сөйләшәләр. Бар, белмәүчеләр дә, белүчеләр дә хайран шактый күп. Бу менә авылдан гына килгән балалармы, яшьләрме? Шәһәрдә дә бармы татарча? Шәһәрдә дә бар. Менә сез үзең шәхсән үзең шәһәр баласы бит. Мин Түбәнкама егете. Әйе. Шуңа күрә шәһәр баласы дагы ул инде ата-анадан тора дип уйлыйм мин. Әгәр дәгән татар теле гаиләдә булса, татар телен белә ул бала. Тәрбиядән, өйдәге мөхиттән тора һәм әлбәттә үз-үзеңне ничек хис итәсең? Телеңне, милләтеңне ничек яратудан да тора. Шулай. Сезнең менә гомумән милләтегезгә карата нинди хисләрегез? Телегезне балаларга өйрәтәсезме? Менә өйдә сез ничек сөйләшәсез? Мин үз милләтемне бик нык яратам һәм аны саклау өстендә эшлим дип әйтергә була. Иребез белән бергә инде без гаилә эчендә, өйдә гел татарча сөйләшәбез. Авылга кайткач та әбиләр белән татарча сөйләшәбез. Минем балаларым, Аллага шөкер, 2 телне дәген беләләр. Татарча да беләләр, русча да сөйләшәләр. Менә безнең тапшыруыбыз татар теленә, милләтебезгә карата мәхәббәт темасына кирип киттек. Илзирә, әйдәгез инде сезнең һөнәрегезгә күчик. Әйдәгез. Нәрсә тәкъдим итәсез бүген безгә? Мин бүген Гапла Тукай шигыре Теләнче. Рәхим итегез. Кыш, буран, салкын һава. Яфрак кадәрле кар төшә. Җил куа карны, һаман да кар төшәм дип тартыша. Сызгыра җил, ыжгыра, тик кар буранын арттыра. Шул вакыт бәсчет катында дөм сукыр бер карт тора.
Кеше көндіз ошбу җирдә Тәңренең язмыш көне. Капчыгын тоткан сырана җәй вә көз, яз, кыш көне. Кызганыш хәл. Бик кыен бит, бик кыен. Бирсәгезче бер тиен тик, тәңкә түгел бит, тиен. Әйтсәм, әйтим инде сезгә. Бу кеше бик бай иде. Эшкәне балдан, шикәрдән, ашлары тик май иде. Бер заман тоткан иде шөһрәтләре дә данлары, бу сукыр картның Казан, хан Кирмән әстерханнары. Ул кибетләр, мин сиңа әйтим, ул хисапсыз маллары, кайсын алсаң, шунсы хәзер. Гөлләреме, аллары, ул тройка атлары, ул бик матур фейтуннары, кайда ул төлке тылыплар, кайда ай-хай туннары. Шәбиде, бик шәбиде. Мин шуннан артык ни дейм? Шыр ялангач мин, күремсез, бирсәңезче бер кием. Барша хәзрәтләр иделәр бу бабай мәфтуннәре. Калмады бу карт өчен һич әйтмәгән әфсүннәре. Башларын салындырып, кәкре-бекре боргалап, йөрделәр бу карт янында, юргатайдай юргалап. Кайда бай хәлендәге җаннан сөекле дуслары? Кайда качкан барчасы? Гайнүкләре, әхмүшләре? Кызганыш хәл. Бик кыен бит, бик кыен. Бирсәгезче бер тиен тик, тәңкә түгел бит, тиен. Биш намаз сайын, намаз әһленә кул сузып кала. Күрми һәм хәзрәт картны, тик кырын күзен сала. Шулаймы? Акча барда дуст шу, барда яр. Акча исе чыкмый торса, барда яныңнан таяр. Илзира Фәрин, бик матур шигырь, шуннан да эчтәлекле, тамашачыларыбызга да ошагандыр дип өмет итәбез. Гомумән менә рус телендә шундый әйтем бар бит. Талантливый человек, талантлив во всем дигән. Аны турыдан-туры тәрҗемәсе юк татар теленә. Ләкин шуннан да бер сәләткә ия кеше ул гомумән нәрсәгә алынса да, ансын да башкарып чыга. Сезнең гомумән тагын нинди сәләтләрегез бар? Мин тагын җырлыйм. Сәхнәдә йөргәч инде, сәхнә белән кайнашкач, җырларга да туры килә. Килгәч инде бәлки безгә дә берәр булса да куплет, бер-ике куплетты башкарып китәрсез бит. Әйдәгез. Бу тормышның күпме авырлыгы, җиңеллеге күпме белмим мин. Нинди генә чагым булганда да, кешеләргә бәхет телим мин. Хәерле көн дим танышларга, сөям сезне дим дусларга. Бәхетле бул дип кулын сузам, сәлам бирәм сезгә җырлардан. Афәрин, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Безнең чыннан да зур шундый чыгыш булды бүген, концерт куярылып дисәң булаймы? Кызларыгызга ничә яшь? Менә шунысын сорап китмәдем. Олысына 5, кичкенәсенә инде майда 3 яшь була. Әниләреннән берәр сәләтләре күчкәнмисең? Сәләт күчкәнмисең? Кичкенәсендә күрәм, ә олысында бик алай шигырь сөйли. Ну, менә пока шул гына әле. Кичкенәсе шыңшы бирә, җырларны җырлап бирә, ансында күрәм менә сәләте бар икәнен. Үзегез ничә яшьтән җырлый башладыгыз? Балачактан ук менә әйтеп торам бит, мин садикка йөрмәдем, мин әби белән үстем. Мәктәпкә кергәч тә инде менә шуннан башланды инде минем. Иң беренче миләшкәем җырын җырладым мин, хәтерлим, гармонга. Шуннан соң башланып китте. Илзира, безнең тапшыруны карап барасыңмы? Әйе, бик кызыксынып карыйм. Телевизор аша булмаса дагы, интернет шелтәре аша гел карап барам. Менә безнең Instagram шилтәрендә шитырган кызларга аян рәхмәт. Һәр вакыт даими рәвештә бөтенләй берне куеп баралар. Шуңа күрә тамашачылар, бәлки сез безне телевизордан карыйсыздыр, сезгә дә язылырга кирәк, бөтенләй берне вакытында карап барыр өчен.
Көндәшләр димәк бик көчле диясегез килә. Көчле, барлык катнашучыларга да әфәрин диясем килә. Бик нык матур чыгыш ясыйлар. Үзегез әлеге бәйгегә нинди планнар корасыз? Мин үткән тапшыруда сораган идем, һәрбер катнашучы җиңүче буласы килә икән. Минем дә җиңүче буласы килә. Ну, карарбыз инде, ничек тамашачыларга ничек ошармын. Әлбәттә, берничә номинация булачак, ләкин менә шушы шигырь сөйләү усталыгы буенча сез беренче, калган көндәшләрегезгә карарбыз. Әлегә бик оста, бик матур сөйләдегез, шуңа күрә рәхмәт зур килгәнегез өчен. Сезгә рәхмәт. Сезгә инде иҗади уңышлар, эштә уңышлар, гаилә бәхете теләп. Рәхмәт, амин, бөрек рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз. Сабылыгыз. Мөхтәрәм тамашачылар, сезгә дә Илзирәнең чыгышы бик нык ошаса, махсус QR-код экраннарыгызда кирип тавыш бирсәгез була. Безне телеэкраннар аша карап өлгермәүчеләр өчен мәгълүмат. Instagram социаль челтәренә кирип NTR Татар Live аккаунтына кушыла аласыз. Биредә кызыклы видеоязмалар, төрле сюжетлар, тапшыруларыбыздан үзекләр һәм яңалыклар белән һәр даим танышып бара аласыз. Сәләтеңне күрсәт тапшыруы бүгенгә тәмам. Мин Илья Шәйхмәтов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам.